Исәнмесез, саумысыз дуслар. Мин Назлыга Сөнгатова, сез шоу-без тапшыруын карыйсыз. Һәм без бүген күзләр офтальмология клиникасына барырга булдык. Нәрсәгә? Әлбәттә инде күзләрне тикшертергә. Һәм сүз уңаеннан безнең белән әле көтелгән кунаклар да булачак. Кыскасы, барлык серләрне дә хәзер үк ачып салмыйм, үзегез күрерсез. Киттек. Dostlar, хәзер вәгъдә ителгән йолдызлы кунакларыбызны каршы алыгыз. Икесенең дә исемнәре А хәрефенә башлана. Икесе дә җырлыйлар һәм икесенә 3 бала бар. Сүз әлбәттә Алсу һәм Азат Фазлыевлар турында. Исәнмесез, исәнмесез? Сәлам, барчагызга да. Ничек хәлләрегез? Күптәннән инде сезнең белән күрешкән юк. Менә чын күңелдән әйтәм, бик ташат сезне күрүмә. Икегез дә бик яхшы күренәсез, бик күзләрегездә очкыннар һәм сөйләгез әле, нәрсәләр сезнең тормышыгызда? Тормышлар, Аллага шөкер, үзгәрде дип әйтәсе килә. Тагы да күзләрдән ышкын чыгырлык, Аллага шөкер. Булай да кимәгәни, ләкин тагы да арта. Чөнки башта шатлык, сөенечләр килеп тора, шатлыклар туып тора дип әйтәсем килә бит. Шуңа күрә бик сөенеп, шундый прямо энергия ташып тора. Бәби бистуды. Ну, бәби турында без беләбез инде һәм юкка гына күзләр турында әйтмәдем. Карагыз, сезнең күз төсләрегез дә бер төрле икән. Сез булай да бер-берегезгә охшагансыз. Әйе. Син белмидеңме? Мин ул әйткән. Мин беләм. Карагыз, без сезнең белән бүген күзләр клиникасына килдек. Сезнең күзләрегезне тикшертәчәкбез һәм шундый сорау бирәсем килә. Ничек уйлыйсыз? Күз төсе кешенең күз күременә йогынты ясый микән? Юк дип беләм. Юктыр ничек? Белмим. Юк. Ну, дөресен әйтим, мин дә бу сорауга җавапны белмим. Шуңа күрә без хәзер компетент кешеләрдән сорарбыз һәм сәяхәтебезне башларбыз. Dostlar, Алсу безнең яңа гына диагностикада булды. Инде нәтиҗәләр әзер. Хәзер тапшырам мин табибка Татьяна Олеговна, врач. Да, пожалуйста. Вот Алсу у нас все прошло. Мы ждем результаты. Пожалуйста, подбородок на подставку. Посмотрим ваши глазки. Лоб нужно прижать вперед до упора. Все верно. Немножечко в глаза посветит, надо будет потерпеть. Хорошо? Смотрим прямо перед собой на свет. Дуслар, мин микрофон менин кулдан-булдан файдаланып, хәзер концертлар юк, шуңа күрә җырлыйм әле сагындырган микрофон. Эре тамчыдай, тере камчыдай, яраладың минем күңелне. Эре тамчыдай, тере камчыдай, рәнҗетсәң дә сөям үзеңне, сагындырган бит. Достар, сезнең дә шулай күзәкләрегезне тотып атасыгыз киләме? Алайса, сезгә лазер коррекциясын эшләтергә кирәк. Һәм әйтергә кирәк, бүгенге көндә күзләр клиникасында шәп кенә акцияләр бара. Мәсәлән, лейсик ысулы буенча ике күзгә дә коррекцияны 13500 сумга ясатырга була. Ә менә ФМТ лейсик ысулы буенча 38500 сум, шулай ук ике күз өчен. Аделина Ильдусовна, расскажите нам, пожалуйста, какие вы предоставляете услуги? В клинике Кузляр мы предоставляем различный спектр помощи нашим пациентам. Мы проводим рефракционные лазерные коррекции зрения, а также мы проводим операции на катаракту. Мы можем провести операцию как платно, так и в рамках ОМС. По полюсу ОМС мы проводим операции бесплатно. Мы лечим глаукому, заболевания сетчатки, проводим детский прием и работаем при патологии век. Мы возвращаем молодость и красоту глаз наших пациентов. Ой, как отлично. И скажите, пожалуйста, вот какая наиболее востребованная процедура на сегодняшний день? Проблем с глазами у пациентов очень много. Но с учетом того, что сейчас помолодели заболевания очень много и более
востребованы, это те патологии, которые имеют нарушение рефракции. Это наша молодежь, которая сидит в большом количестве за гаджетами и, конечно же, имеет нарушение зрения. Конечно же, это наши рефракционные проблемы, такие как астигматизм, изменение близорукость, когда плохо видно вдаль и хорошо видно вблизи, и также имеются изменения гиперметропического характера, астигматизмы. Это все можно будет решить с помощью рефракционных лазерных коррекций зрения. О лазерной коррекции, об актуальных скидках мы уже упомянули ранее. Сейчас хочется узнать про адреса. Где в Казани можно посетить вашу клинику «Кузляр»? У нас 3 филиала клиники «Кузляр». Новая клиника – это на Лобачевского, 16/34. Наша клиника на Чистопольской, 16/15. А также клиника на Адель-Кутуя, 44А. Мы вас ждем, приходите к нам на прием. Спасибо вам за информацию. Мы желаем вам побольше довольных клиентов. Әміне қазір иркіннәп, тынышлап нәсілімлі оңайлы кәнәфилерге отырып сөйләшәсе келе. Біріншіден, әлбәтті, бұл сіздің ғайлы темасына қоғылып өтесім келе. Олсу айтты, бүгін де біздің зифабызға 4 ай болды дей. Шылай бәд? Шыны қадарлы матырдаты. Нешіктір белгілеп өтесіз ме мінә мұндай бейрамдарын? Бүгін әтесі қызым мен сеңа бір-бір қайтам дей кеше айтайын. Мен бір киімді алма, киімдері дүние, бала тез үссе, кішірейе. Шунdan biz oyladık da kızımızga 4 aydan oşatırga gereken pürüyorlar. Pürü ham qoşıq qalıb qaytam. Pürü ham qoşıq qalıb qaytam deydi. Ne şol? Oltun qoşық керек енді мінді азат? Мақсыз qoşıqlar var. Ұнтылғанда мен шектеліп, сеткіне оşarak шекерлейді, уже 4 ay келіп жеткен. Pürü yar ekan endi hozir. Shunqa uysam vaqt bor. Setkini tugul. Әлі білесіз нәрсеге иғтибар еттім, сіздің социаль шелтерлеріне қорағаннан соң, Озат гіл басым ясы, бұл қыз мен ашаған, қызыбыз мен ашаған деп, олсу ашуын келмей ме? Йо, менен тоғамайды. Шынлап тұрып, Озатқа ашаған, зипа, нық ашаған. Мен шуны қияланайым, ақ езлі болсын демейм, өзім қара бетінде. Қарақты ақ тенлі болар қияланайым. Зифа оппақ тәнлі болып туды. Андан соң екіншіден зәбіззәңгер көзлі. Біздің біріміздің көзі зәңгер түгіл, көзлері Озатның әнесіне қашап туды. Мен әлі де түсі өзгермеш, шоу болып қалар деп ойлайбыз, енді зәбіззәңгер көзлі. Бұл сіздің білесіз ме, көз алдына келді бір құршақ қазір. Құршақ ол міне, оның құлақлары да шындай батыр. Бізде біреуден анды миниатюрный құлақтай құлағына міне оның бүтін жері шындай. Без заказ. Бүтін көз емес, мен әйтерге қорқам, көз тидіріп бітіребіз бізді болағам. Ол шып-шын тірі құршақ ол. Әміне қойшан көрсеттешексіз, қолық сұрай біт, көрәсі келе деп. Бар ма шындай бір дата? Мен өзімнің фотоны оқыған емін, бұл зейде просто 88-ші жылғы фотоғына деп. Ансын көрдік енді біз әйе. Мәсәлен, ярты ел өткеннен соң, 1 яш тоғылғаннан соң. Көрсәттірбіз енді ала берсайын, әлі парас үстін енді көзсенмесін деп біз аты өзіміз сұқланып қарайыз да, анан жылы. Сіз білесіз ме, мына русларда, шетел эстрадасында бұл шының қадарлы танылған олым, алар үндейдір бір басма білән, дергешет білән сөйләшәләрді, үндейдір сумыға қамына сізге біз бары тек біріншілерден болып әлігі фотоны тапшырабызлер. Мәселен, сіз сатасыз анда, 100 меңге фотоны. Йоқ, ондай бірләшіп тұрмабыз, енді олай қыланып тұрмабыз. Вақыты жеткеш, олай бірсе көсетіріміз. Алла берсі. Оларығызыншы қабыл етті. Кішкенегіне бала, қазір айрушада ортаншысына мәғайна ауыр болғандыр. Бүтін иқтибар бет қызға. Енді өзімнің ауырлы екенімді білгеш, балаларға бетін әйтерге керек, әзірлерге керек. Ильяс қайтам енді, ояз енді аны көтейді. Ильяс қайтам, олым, біз бір бәбе еп қайтсақ, нешек дерсің, йоқ, де кіші болып қаласы келе, йоқ, де нешек кіне, нәрселерін әшілеп етмедік бала, башта риза болмады, кішкене болып қаласы келді. Ондан соң енді, әкіріп, нәп жойлы, майлы тұрғаннан соң, бұл бізге қуат язды. Нәрсе бездалі болында? Подписал договор. Я подписал договор. Я согласен быть средним деп жазған. Қоллар қойып әйі. Кімге ұшаған ол құлқы білен қойсығыз қой? Мен білмей шоқ қаттық өзімізді. Біз жеңе алмады. Абысы шылай сешіп, інім бізге бетінде бұла бәйбі әйсін, зұру сешексін деп шылай тұрып, келе-келе подписал договор деп. Числоlarına xatlı var, podpislarına xatlı bitmez. Xuluq siziləydi, bunda xuluq sizilə. Balalarını qanlaşla, əsizniki, bu bitində 3-cü bala, həm qız kişi, oğumun başqa türlü hisslərdir məğayın? Мен ғümümən
әзір түледім бізде қыз бала туасын. Узғаш та ойладым, қар вақытта да малай болулар деп. Чөнки минем ничектер ул менә теге самаудын ишинедер инде. Бездә гел малайлар гына була, минем кызым булмый дип уйлыйдым. Но мен кыз буласын белгәч, шунда югалып калдым. Бу менә әллә минең шамым төш кебек тоела ул миңа. Ну, кыз бала безнең өйгә менә безнең тормыш булды күңелле инде. Но Зифа тугач безнең өйгә менә кояш чыккан кебек булды. Менә бүтән дөнья Зифа янында әйләнә. Ул минем. Әмма ират кеше буларак Азат. Ул минем теге мин бик каты теләдем безнең кыз булуын. Чөнки кибетләргә кергәч тә малайларга киенә шалбар. Белмәк шалбар, футболка, башка кием юк аларга. İşte kızlarını kımmatırlar, ikinci Ahmet Alsaydı demedim kızlarını kımmatır indi kiyimler dedi. Benim big zor xiyalım emin ettik nişiktir aytan. No big zor yol xiyal. Tege aytları biteli kız bilen ettiğinin ikisinin arasında indiricikler buladı. Nağrak diye bekliyor. Nağrak şulcuklarını sizesi kileyim. Şınap da ne bu o bütün ne ikiniştirilecekler eken. O bir kaşında ezilmeti ancaklar. Ne yaşını sanmadım rahat şınap da olsaymışlar. Bizning oilaga ikkinchi ishtir quyosh chiqdi. Biz erta bilan turamiz. Oramda terzan qaraysan, xavotir ikkinchi bo'lsa da qiz o'rtaga osti kuchib yotsa birlasida quyosh yota. Nechikdir ikkinchi endi. Nunda do'stlar Ozatning yuzini qarag'iz ham borisida anglashlar. Zifa yaratgan erkak qiz bo'lashi endi bunda Ozat butunisida onun uchun ishlarga hozir endi hozirdan shulay bet. Olsam indirsa aytami? Ule etisi kursi gözlerimle şunda yılmayıp jiberayindik yaratan etisin yaratan tonu indi. Менә балалар дип без гаилә дип һәм шул ук вакытта, әгәр дә сезнең социаль челтәрләрне карасаң, сез әти белән әнигә яңа гына менә 3нче бала алып кайткан әти белән әнигә охшамагансыздар. Чөнки гел кадәр шабасыз, монда сезнең бизнес, монда иҗат, мен өйдә тормыйсыз сыман. Ничек өлгерәсез барысына? Зифа безнең үзебез белән йөри. Ул инде Кая ул хәзерге тегез. Булдырдык үзәне иде. Абулай Ирак юлларга чыкканда ул һәр вакытта безнең белән эшкә барганда да офиска да безнең белән бара. Ул шундый тәртипле өйрәтеп куйган бала кебек шыпырт кына ята, җылап ала да, тизне ашатабыз да, тагын җыклап китә. Ну, эшләргә бирә. Ул ну без шундый кешеләр, без өйдә кешеләр без, ну без эш кешеләре, без менә өйдә декрет дигән әйбер юк безнең. Yol diyen evir yok bizning. Biz menә şula öyrәнгән biz temp шундый безнең менә. Biz anlatmamız biz eğer bir iki gün ide otursak, ol bizning işin nичек менә күз алдында biz özümüzün кирәкмәгән кеше gibi итеп тыя башлыйбыз. Ничектер менә бездән берәүгә дә кирәк түгел кебек без әйбәт. Biz ияләшкән шундый темпка аны беренче үзгәртеп булмый. Әгәр без аны үзгәртсәк, тырышсак үзгәртергә biz үзебезне кирдән сындырып ялгырга кирәк дигән сүз кебек. Бу яшәү рәвешенә әйләнгән ишнән. Bizga aytganlar aytdi har vaqtda ishlagan bular shunga ko'ra ul bizning bolalar da shulay o'ysa ular bilib o'sadilar. Bizning bolalar ikki malay bizga qaraganda da bizdan da o'zralar Olar o'zlari Ayaz bilan İlyas bizning olar ikkisi ikki vaqtda ketdi. İlyasın əti siltib qayta. Ayaz tura, bir saatga so'ngroq bora, u tura, oshi kiyini hazırlana. U meni kirib quchoqlaydi. O'zi hazırlanib taksi chaqirib ketdi maktabga. Shundan olar yeysa birga qaytalar. Ondan so'ng olar repetitor boshlana. Biz u repetitorning qaysi kunni ekanini de bilmaymiz. Bizga shot jiberganda o'ylamiz. Olar o'zlari uzunlarni qo'shalar, o'zlari o'qi Şunday cevapla anan kitə bizim Ayaz bitəli biyuga kirib qaytdı. Bik ağır biyu turib balni tansı bilan shug'ullana ketgan edi. Ulardan anan kirib qaytdı. Elbisi turası degan yo'q. Bik professional shug'ullana. Ulanda o'zi kitə, zanimatsiya, o'zi qaytdı. Ondan so'ng yol kunlarında IT litseyga yuriyor. Hozir Kuşer Mikan deb endi Küçüksel'le Mika olsun seni buldurayım deyip tınlayım da o men Ayaz biteyim usturmuşu bilen yaşayıp olayım da söz ayrım. Usturmuşu bilen yaşayıp söyleyimiz. Şunu aytasiz biz eğer balalar bizning shilab o'tirsalar, nechik so'ngda bizim bir narsa şey olmasak, просто bizim balalar bitta samostoятельныйga aylandilar bizga qarab bizni ketib bo'lmaydi deb. Shunga ko'ra bizga biz to'xtagan yo'q. Mana bizni bir qatib tegib shatib etgan payda aytdilar. U yoqdan tegib Ati yani siz itigizlar dur. O'zi bir kun shalvarga sotib olib qaytgan ya. Shunday. Ikkinchi shalvari
тик алмашты киргә чалбар алмак, бернигә алган, шунда кирип, табып, күлмәген алган, чалбарын алган. Менә субханалла күз тимәсен, бүтән мактанып утыру түгел инде. Sizin sorağına cevap kana verəsiniz ki, bizə balalar bilən big tap повезло, balalar bizdən özünə özü şunu sınız tənzilin balalar aylandır. Bizdən tanışlarımız bütün söyti, bunlar neymi sonda, bunlar özü üretdiniz mi son, özləri şunday balalar mısın? Mən özləri şunday aylandılar olar. Bu gailede tuğup. Var mı sizde gaile günləri? Mənə birgə, məsələn, kişki aşqa jilasın, deyir, ayrım bir tradisiyalar, ғұрып гадәтләр. Elbette var. Biz birge oturup aşıyız, көңіл иттереп, bizning Hər kiş məsələn birgə jilasız. Андай нелер бар, жыйлар бар, biz бар. Менә иртәгә мәсәлән biz барабыз да җыелышып фотосессияга барабыз. Без елга 2-3 тапкыр гаилә белән фотосессия ясыйбыз. Инде без аңа киемнәр алдык, алар әзерләнделәр. Безнең менә иртәгә кичебез шуңа багышланган була. Менә шулай бар инде, әлбәттә. Хәзер бигрәк тә иш айттык. Бу гаилә көнен ничектер элегрәк сирәгрәк булмаса гастрольләр белән хәзер инде без күбрәк барабыз. Дигәндә дә кунакка барабыз. Монда бергә йөрибез шулай. Күбәк бергә инде алайса. Бу ел бит әле беренче мәртәбә әтиләр көндә билгеләп үттеләр. Азат, нәрсә бүләк иттеләр сиңа? Миңа шуматыр бүләк иттеләр. Шул беренче ел булган күрәмне сизеп тормадылар мине. Әти синеке икән бүген диделәр дә кич белән йокларга ялды. Рәхмәт сиңа диделәр дә. Ассалам. Шулай булса. Sizin бит әле тагын бер шатлыклы вакыйгагыз бар, ул тормышыгызда, ул да булса ул Азатның үзенең генә сольный программа куерга тели, Азат ничек бара концертлар. Бик тамашачылар шуны күп йөриләр. Ажиотаж бөтен җирдә. Мәскәүдә булырга тиеш, Питерда булырга тиеш. Буламады дип әйтәсең, хәзер бит кызык. Бер яктан кызык та, икенче яктан кызганыч та. Кызганыч та дип әйтәсең, килә шундый ситуациялар, бит. Ничектер без инде ул теге миңна сольный белән чыгу, ничектер дуэтны тутату дигән сүз түгел. Без киресенчә дуэттан да сольный без ике яклап та алып барабыз, бит. Мин Алсу декретта бала белән күбрәк буласы килә, тегесендә баланы күрмәдек бит беренче, икенчесен. Шуңа күрә уйладык, минем күңел җыр сырый. Менә теге доза җитмәгән кебек, ничектер җыр сырый. Әйтәм, Алсу, әйдә чыгып кер бар үзеңдә. Йөреп кайтты, концертлар белән куйды. Афишлар сатып бөтен нәрсәләр, фотосессия бөтен нәрсә әзер. Ләкин кызганыч, көннәр дә билгеле, ләкин кызганыч октябрьдагыларын әтмин әйттеләр, красный зона дип. Ондан соң инде ноябрьдә кайбер зоналар җирләрдә инде 30%-ка калдырып кайтып кайбер әтменнар булып, шуны күрә без инде бераз кичерергә булдык. Ну, яңа елдан соң без вообще дуэт белән чыгырга планнар. Мондай иде. Афишларны әлегә пока саклыйбыз. Сез ничек менә уларыгызны да үзегез белән алып чыгарга теләмисезме? Алар бит сезнең шулай бик талантлы, сәләтле балалар. Балалар укуларын укысыннар әле. Аларның төп эшләре уку. 4-гә 5-гә генә укыйлар. Шушы темпта укысыннар, зур концертларга кирәк булса алар булса, булай юк. Андый планнар әлегә юк. Кичә генә күрдем, интернетка куйган идегез, дидер шундый кызыклы клип төшергәнсез. Кайчан чыгачак экраннарга? Шушы көннәрдә. Кич итәбелән зушагын аттык. Ну, клип безнең 2 клип, тагын берне чыгарга әзерлибез инде. Менә монысы кайсы җырга? Монысы язлар булып кирдең күңелемә. Бу җыры чыкты инде аның. Уйладык та аны бик күп сырыйлар. Шуңа күрә әзрәк кенә мотор иттереп, клип иттереп, упаковать итеп. Мотор гына, җиңелчә. Мотор карап кына утыра торган шундый бер клип. Сценарий буенча түгел. Мотор кадрларда. Сюжетсез гына. Сюжетсез гына. Безнең танышачак бер клибыбыз ул төшерә башлаган иде. Пандемия вакытыннан инде планлаштырып әзер. Менә кайбер җирләргә төзәтеп бетерәбез дә. Һәм ансында бик ансыны сюжет белән. Ансыны сюжет буенча бик тә мәгънәле, тирә мәгънәле клип булачак. Мин хәзер сорарга да куркам. Монда 2 клип әзерләнә, монда бизнес бара, монда гаилә. Җырларыгызга килгәндә, ничә җыр язылу процессында? Яздырылган җырлар күп. Клип төшерергә дип планлаштырган җырлар да бар алар арасында. Сольныйда, дуэт башкаруда да, һәм инде яздырылачак та җырлар бик күп. Без эшлибез, бездә генә тормый, аранжировщикларның теге аларның да бит чират буенча. Аларга да чират торырга кирәк әле. Шулай көтәргә туры килә.
Шуңа күрә төрлечә база зур. Ну хәзер җырчы булуга караганда мен калса аранжировщик булу күпкә отышлырак. Акча ягыннан да, заказлар ягыннан да. Шуңа күрә менә сезгә тагын бер эш дигәндәй. Әйе, уйлап бетергән. Димәк, шушы урында без инде кернәп кенә әңгәмәбезне төгәлләрбез, дуслар. Үрнәк гаилә, барыбыз да ярата торган җырлы дуэт. Ул да булса Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Һәм без аларны болай гына җибәрмибез. Хәзер кызыклы гына бер бирем төгәлләргә әйтсәк тест әзерләдем. Әйдәгез шуны үтеп карыйк. Кем беренче йокыдан уяна? Кем ешрак соңга кала? Кем күбрәк шаяртырга ярата? Кем күбрәк ашарга пешерә? Кем ешрак өй җыештыра? Кем күбрәк ашый? Кем хыялыйрак? Кем артык таләпчән? Кем бәхәсләшергә ярата? Кем иң беренче булып гашыйк булды? Кем күбрәк акча тота? Кем күбрәк акча эшли? Кем матуррак җырлый? Кем матуррак киенә? Кем артык ышанучан? Кем күбрәк балалар белән вакытны үткәрә? Кем җырларга күбрәк ярата? Хөрмәтле тамашачылар, арттагы планга игътибар итегез әле. Азат белән Алсу табибтан чыктылар һәм инде үзләренә кирәкле дәвалауны да ала башладылар. Шуның белән күзләр клиникасы буенча сәяхәтебез тамам. Мин Назлы Гөлсингатова, шоу без тапшыры. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.